Эфирден алықлар вақты студияда Алсын Риева исәмісіз бүгінгі шарылышының түп темалары. Яңғыр яуған сайын көбірек өсе. Қалабызда шүгілені білен күреш давам ете. Управляющая компания следит за состоянием газонов и старается поддерживать их в ухоженном состоянии. Күтіп алынған документ. Әлмет хөнәри күллиетін тамамлаушыларға диплом тапшырдылар. Бүгінгісі күнде мен бітірдім 4-ші курсымны. Мен оқимын әлмет хөнәри күллиетінде. Біздің оқу йортында бек күшлі оқыталар. Теория бергештеу, біз практикаға тұтынышабыз. Шының үшін біз теорияны нығытып қоябыз. Музейға сәяхәт, Алабуғада нефтчілер ізін қадірлеп сақлылар. В этом зале проводятся не только, как и во всем нашем музее, не только экскурсии, в том числе музейные занятия. Батырлық, дисциплина һәм намус бұл сыйфатларның барысы да Дәүләт автоинспекциясы хезмәткәрләренә туры килә. Бүген 3 июль аларның һөнәри бәйрәмнәре. Шуңа да карамыйча, алар төп бурычларын, хокук бузуларны булдырмау өстендә эшләрен дәвам итәләр. Һәр коткарылган тормыш эшнең төп нәтиҗәсе булып тора. Тик юхиди хезмәткәрләре юллар сагында торуга карамастан, иминлеге һәм тормышы өчен һәр кеше үзе җаваплы икәнне онытмаска кирәк. Кызганычка каршы статистика уңай якка түгел. Бүгенге юл транспорт һәлакәтләре белән вазгыять турында алдагы минутларда. Әлмәт районында бу елның 1-нче яртыеллыгында юл транспорт һәлакәтләренең артуы теркәлгән. Татарстан Республикасындагы аварияләр статистикасы буенча Әлмәт районында 1-нче 6 айда 45 юл транспорт һәлакәте булган. Аларда 52 кеше зыян күргән һәм 5 кеше һәлак булган. Татарстан юлларында балалар травматизм белән бәйле вазгыять та аеруча борчу тудыра. Ел башыннан Татарстанда 16 яшькә кадәрге балалар катнашында 200дән артык юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 5 кеше һәлак булган, 226-сы җәрәхәтләнгән. Аларның бер өлеше мототехника, квадроцикллар, питбайклар һәм башкалар катнашында булган. Для современных подростков мопед и питбайк – это наиболее желанный подарок. Заманча яшүсмерләр өчен мопед яки питбайк ул иң теләп алынган бүләкләрнең берсе. Күп кенә әтиәннәр балаларын сөендерергә тырышып, аларга мототранспорт сатып ала. Әмма шул ук вакытта әлеге транспорт чарасы белән идарә итү китереп чыгарга мөмкин булган куркыныч турында оныта. Шул рәвешле әтиәннәр аларны юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузуга этәрә. Юл транспорт хәрәкәтләре китереп чыгара. Шул исәптән авыр нәтиҗәләр белән дә. Тяжкими последствиями. Әлмәт муниципаль районы территориясендә мототранспорт йөртүчеләр катнашында 2025 ел башыннан 5 юл транспорт һәлакәте булган. Аларда 5 кеше зыян күргән. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозган өчен шул исәптән транспорт чарасы белән идарә итү хокукына ия булмыйча идарә иткән өчен 16 яше тулган бәлик булмаган бала да, аның әтиәнисе дә җаваплылыкка тартылырга мөмкин. Әтиәни административ хокук бузулар турында Россия Федерациясе кодексының 5.35 маддәсендә бәлик булмаганнарны карау һәм тәрбияләү бурычларын үтәмәгән өчен, шулай ук 12.7 маддәсенең 3-нче өлеше буенча транспорт чарасы белән идарә итүне транспорт чаралары белән идарә итү хокукына ия булмаган затка тапшырган өчен административ җаваплылыкка тартылырга мөмкин. Көн саен илебез юлларында тәртип һәм иминлекне тәэмин итү өчен хезмәт куйган Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләренең роле зур. Тик тормыш һәм сәламәтлек өчен җаваплылык иң элек үзебездән тора икәнне истән чыгармаска кирәк. Бөгелмә хокук сакчылары нелегал ведомство ара операциясы кысаларында рейд үткәрде. Азык-төлек базарын, сәнәгать зонасын тикшерде. Алар рейд барышында Үзбекстанның 3 гражданын тоткарлаганнар. Тулырак Бөгелмәдәге махсус хәбәрчебез Айгөл Шәрәфиева сюжетында. Кабартма пешергәннәр аларны җәмәгать туклану нукталарына таратканнар. Чит ил гражданнары Бөгелмәгә акча эшләргә килгәннәр, әмма паспорт теркәлүен үтәргә онытканнар. Шуның белән миграция законнарын бузганнар. Россия Ичке эшләр министрлыгының Бөгелмә районы буенча миграция мәсьәләләре бүлеге хезмәткәрләре аларны эш урынында тоткарлаган. 3 Үзбекстан гражданинын тоткарладык. Алар Бөгелмәгә танышлары чакыру буенча килгән. Әлеге гражданнар миграция учеты һәм хезмәт эшчәнлеген гамәлгә ашыруга документлары булмау сәбәпле кулга алынды. Егетләр Бөгелмәнең сәнәгать зонасындагы кичкенә корылмада урнаштырылган тандырларда кабартма пешергәннәр. Шунда ук яшәгәннәр дә. Әзер товарны якындагы сәүдә нукталарына җибәргәннәр. Кабартмаларны кибетләргә һәм рестораннарга таратабыз.
Хәзерге вакытта закон бузучылар чит ил гражданнарын тоту үзәгенә җибәрелгән. Аннан суд карары нигезендә Россиядән читкә чыгарылачаклар. Айгөл Шәрәфиева, Ямяхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Социаль шелтерләрдә ишек алларында үскән үләннәрне вакытында чапмау турында шикаятләр саны арта бара. Җәйнең беренче яртысы яңгырлы һәм җылы булу сәбәпле яшеллек тизрәк үсә. Бу ешрак чабуны, димәк, коммуналь хезмәтләр өчен эш күләмен арттыруны таләп итә. Шәһәрдә үлән чабу ничек оештырылуы турында тулырак мәгълүмат Алса Әхмәтҗанова материалында. Яшеллекнең бу үсеше табигый булса да, шәһәр территорияләрен тагында интенсив тәрбияләү ихтыяҗын тудыра. Социаль шелтерләр соңгы арада халыкның үлән чабуга ризасызлыгын белдерү мәйданчыгына әйләнде. Кадетлар паркында үлән быел бер мәртәбәдә чабылмады. Монда мәктәп яны балалары, яшь әниләр балалары белән йөри алмый. Бу биек үләнне беркем дә үтеп керә алмый. Судваны да үлән басты. Эшләргә кеше юк шәһәрдә. Без бит акча түлибез ай саен, ә эшләгән эшләре юк. Әлмәт районы үсеше департаменты директоры Адель Вахитов әйтүенчә, бүген 842 йорт яны территориясе чабылган. Әйдәрәче компаниялар һәм торак милекчеләре ширкәтенә беркетелгән йортларның гомуми саны 951. Көн саен ишегалды җыештыручылар ким дигәндә 30 хуҗалыкта үлән чаба. В связи с дождливой погодой этим летом трава растет. Бу җәйдә яңгырлы һава торышы аркасында үлән аеруча тиз үсә һәм кайвакыт чабучылар барлык участокларны вакытында эшләргә өлгерми. Шуңа да карамастан үләннәрне чабу сезонга ким дигәндә 2 тапкыр башкарыла. Әгәр дә һава торышы үләннәрнең тиз үсүенә ярдәм итсә, эш кирәк булганча башкарыла. Үлән минималь биеклек 15 см җитү белән шәһәр оешмалары үз территорияләрендә газоннарның торышын күзәтә һәм аларны тәртиптә тотарга тырыша. Управляющая компания следит за состоянием газонов и старается поддерживать их в ухоженном состоянии. Ул шулай ук шәһәрдә оешмалар һәм учреждениеләргә билгеләнгән участоклар барлыгын да искәртеп үтте. Бу шәһәр парклары, мәгариф, спорт учреждениеләре һәм башкалар. Шуңа күрә турыдан-туры күрше территорияләрдәге газоннар шул ук карауны таләп итә. Һәм бу оешмалар җаваплыгы зонасында. Адель Вахитов билгеләп үткәнчә, һава торышы шартлары, ягъни көчле яңгырлар чабуны үткәрүне кыенлаштырырга мөмкин. Бу шулай ук халыкның зарлануларын арттырырга мөмкин. Шәхси торак территорияләрендә халык тәртиптә тотарга тиеш. Үләнен вакытында кисеп, чүп-чарны җыештырып. Алса Әхмәтҗанова, Рамил Базартинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә Татарстанда Җәй республика проекты кысаларында үткәрелә торган иң яхшы бакчачы шәһәр бәйгесе игълан ителә. Аның төп максаты үз көчләре белән йорт яны территорияләрен төзекләндерүче, матур бакчалар булдыручы, күп фатирлы йортларда яшәүче иң актив һәм иҗади кешеләрне ачыклау һәм бүләкләү. 3 июльдән 31 июльгә кадәр теләге булган һәркем катнашуга гариза бирә ала. Җиңүчеләрне августта игълан итәчәкләр. Катнашчылар өчен 3 номинация каралган. Иң яхшы түтәл әкиятта кунакта тылсымлы бакча. Җиңүчеләр 3000-нән 10000 сумга кадәр акчалата бүләкләр ала алачак. Бу акчаларны киләчәктә үз участокларны төзекләндерү һәм бизәү өчен кулланырга мөмкин булачак. Катнашу өчен гаризаны 31 июльгә кадәр теләсәнди уңайлы ысул белән бирергә була. Идарәче компаниягә тапшырырга, шәхсән үсеш департаментына алып килергә яки leto.tatarstan.almet@mail.ru электрон адресына юлларга. Балалар яшүсмерләр иҗаты үзәгендә Татарстанның киләчәк көллияте проекты кысаларында Әлмәт һөнәри колледжын тәмамлаган 200-дән артык кичәге студент белем алу турында күптән көтелгән документларын алды. Алар арасында тырышып укыган, төрле фәнни, мәдәни һәм иҗтимагый чараларда актив катнашкан 20 студент кызыл дипломга лаек булды. Әлмәт һөнәри көллияте Татарстан икътисадының реаль секторы тармаклары өчен кадрлар әзерли. Быел көллият үзенең алтын юбилеен билгеләп үтәчәк. 2003 елдан уку йорты базасында Татарстанның киләчәк көллияте мәгариф проекты гамәлгә ашырыла. Студентларга 40% теория һәм 60% практика бирелә. Бу һөнәри үсеш өчен кирәкле барлык күнекмәләрне тагын да яхшырак үзләштерергә мөмкинлек бирә. Это специалисты высокого уровня. Бүгенге чыгарылыш студентлары югары дәрәҗәдәге белгечләр. Алар урта звено белгечләре һәм квалификацияле эшчеләр һәм хезмәткәрләр дипломнарын алалар. Безнең көллияттә укыту, машина төзелеше технологиясе, слесарь эшләре осталары, электромонтерлар юнәлешләре буенча алып барыла. Машиностроение. Это мастера слесарных работ. Это электромонтеры.
Чараның төп геройлары ортында 4 ел нәтиҗәле уку. Диплом алырга сәхнәгә чыкканда бераз дулкынланабыз диләр алар. Ринас Салахов уку йорты белән саубуллашу бераз моңсу. Биредә ул һөнәр генә алып калмый, үзен студентлар советы рәисе итеп тә сынап карый. Бүгінгі көндә мен бітірдім 4-нче курсымны. Мен укыйм әлмәт һөнәри көллиятендә. Безнең уку йортында бик көчле укыталар. Теория биргәч тә без практикага тотынышабыз. Шуның өчен без теорияны ныгытып куябыз. Краснова Алина Маратовна, 41 СТМ. Әмінә Алина Краснова яраткан уку йорты белән хушлашырга ашыкмый. Ул биредә калып педагог буларак юлын дәвам итәргә тели. И одногруппники были хорошие, преподаватели вообще в нашем колледже просто прекрасные. Они дали нам все, что нужно. Со всеми этими знаниями можно пойти дальше, обучаться, и они, безусловно, понадобятся там. И Мамаддинову Данилу Анваровичу, Кривочкину Денису Сергеевичу. Бүгінгі шығарылыш кешесі оқу йорты белән саубуллашуына түгел, кичәге студентларның һөнәрләрен табуда киләсе адым булды. Белгечләр әйтүе буенча, җитештерү өлкәсендәге яңа чакыруларга алар тәгаен әзер. Я верю, что каждый из вас реализует себя в соответствии с полученным документом. Будьте настойчивы в достижении своих целей, смело идите вперед, смело смотрите. Киләсе уку елына Әлмәт һөнәри көллиятендә кабул итү кампаниясе башланды. Төрле белгечлеккә барлыгы 300 бюджет урын каралган. Төбәгебездә табылган нефть ятмалары Бөек Ватан сугышында дошманны җиңүдә мөһим роль уйный һәм сугыштан соң илне торгызуда мөһим ресурс була. Республикабыз нефтчеләре бигрәк тә беренче юл салышлары илебез тарихына чорның иң катлаулы сынауларны җиңеп чыккан батырлар булып кереп калды. Алар шәһәрләр, юллар салды, завод-фабрикалар төзеде һәм шуның белән республикабыз илебез иминлегенә нигез салды. Данлыклы Татнефть компаниясе тарихы Татарстанда нефтчеләр изе булган һәр кала һәм бистәдә диярлек саклана. Шуларның берсе Алабугада урнашкан. Татарстанның төньяк көнчыгышында Кама елгасының сул һәм уң ярлары шикләрендә урнашкан нефть ятмаларын эшкәртү Прикамнефть нефть-газ чыгару идарәсе карамагында. Бу олы тарихны 1000 еллык Алабуга саклый. Татарстанда гына түгел, Россиядә дә туристлар яратып килә торган Алабуга дәүләт музей тыелугына берләштерелгән күп санлы музейлар: Шайтан шәһәрчеге, Шишкин йорт музее, Марина Цветаева әдәби музее, галерея һәм күргәзмә заллары, Бехтерев исемендәге Өяз медицинасы музее керә. 2023-24 елларда Алабуга дәүләт музей тыелугы фонды тагын бер зал белән тулылана. Ул нефть тарихы залы. Музейның бу өлеше Татнефть хәйрия фонды грантлары хисабына булдырыла. В зале нефтяной истории 6 разделов. Каждый раздел... Нефть тарихы залында 6 бүлек. Һәр бүлектә заманча техника белән җиһазландырылган. Биредә тарихи мәгълүматны тыңларга мөмкин булган монофоннар, тарихи Алабуганы күрергә мөмкинлек биргән экраннар урнаштырылган. Экраннарда видеоконтент та бар. Окошечек с надписью «Загляни», где тоже видеоконтент интересный с дополнительной информацией размещен. Зал тарих белән кызыксынучыларны нефть чыгару һәм эшкәртү белән бәйле мавыктыргыч дөньяга чакыра. Интерактив күргәзмәләр, нефть сәнәгатендә кулланыла торган борынгы кораллар һәм җиһазлар, нефть чыгару һәм эшкәртүнең заманча технологияләре. Булар барысы да нефть сәнәгате үсеше турында сөйли. Алабуга сәүдәгәрләре Стахиевның Бакуда нефть участоклары булган. Шималны махсус мичкәләр ярдәмендә алып кайтканнар. Илебездә сакланып калган 3 мичкәнең берсен биредә күрергә була да инде. Аның эчендә төп төгәл 1 баррель нефть сыйган. Бу якынча 159 литр дигән сүз. Также следующие разделы, посвященные транспортировке нефти. В экспозиции можно видеть макет. Экспозициядә нефть ташучы танкерлар макетлары бар. Ташуның бу ысулы Дмитрий Менделеев казанышы. Әлбәттә, качалка макетларын күрергә була. Музей тыелугының Алабуга фонды коллекциясеннән шулай ук керосин лампалары, канистралар, әлбәттә экспозициянең күп өлеше Татнефть нефть-газ чыгару компаниясе тарихына багышланган. Ну и, конечно, экспонаты из фондовой коллекции Лабужского государственного музея-заповедника, большое количество керосин,
керосиновых ламп, канистр для хранения перевозки и керосина, и бензина в том числе. Ну и, конечно, большая часть экспозиции посвящена истории компании, нефтедобывающей компании «Татнефть». Өлкөннәр һәм балалар өчен кызыклы бүлекләрнең берсе нефть әлифбасы. Кара алтыннан җитештерелгән дарулар, резина һәм пластмасса эшләнмәләре, капрон, сагыз, памперслар. Бу көндәлек куллану товарларын күпләргә кызык ди музей мөдире Светлана Губайдуллина. Зал действительно очень популярен, он был нужен не только нашему музею, но и вообще нашему городу. Зал кунаклар арасында бик популяр. Ул безнең шәһәребезгә кирәк иде. Чөнки Алабугада моңа кадәр киң даирә кешеләр өчен нефткә багышланган ниндидер экспозицияләр булмаган. Бу залда экскурсияләр генә түгел, музей дәресләре дә үткәрелә. 24 елның декабрендә музей һәм мәктәп программасы кысаларында яңа музей дәресләре уза башлады. Бу залда без балаларга Бөек Ватан сугышы елларындагы нефтчеләр турында сөйлибез. В принципе, интересно всем. И в этом зале проводятся не только, как и во всем нашем музее, не только экскурсии, в том числе музейные занятия. В декабре 2024 года начали проходить новые музейные занятия в рамках программы «Музей и школа», образовательная программа. И в этом зале мы разговариваем с ребятами о нефтяниках в годы Великой Отечественной войны. Радифа Нугманова, Рамиль Базардинов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.